Әфганстан башкаласы Кабулның бу хастаханәсендә 3 АКШ ватандашы атып үтерелгәннән соң кырыс иминлек чаралары кертелде. Һөҗүм корбаннарының берсе табиб булган. Әлеге халыкара хастаханәне Американ христиан хәйрия вакфы оештырган. Быел Әфганстан сугышчылары чит ил ватандашларына һөҗүмнәрен арттырды. Әрмәнстанда дистәләгән мең кеше Ереванда тау башында урнашкан һәйкәлгә менеп, Госманлы империя чорында әрмәннәрнең күпләп үтерелүенең 99 еллыгын искә алды. Матәм йөрешенең башында президент Серж Саркисян бар иде. Беренче дөнья сугышы вакытында булган бу канлы вакыйгаларда миллион ярымлап әрмән һәлак булган дип фаразлана. Берничә ел күпләп үтерүләрне геноцид дип таныды. Никаких доходов у них нету. Я хочу, чтобы вы в Овсине все знали. Мәскәү мәхкәмәсе блогер Алексей Навальныйны өйдә тоту вакытын тагын 6 айга азайтты. Коррупцияны фаш иткән мәкаләләре белән танылган оппозиция вәкиле үзен гаепләүне сәяси дип атай. Навальный һәм аның бер туганы Олег француз косметика ширкәте Иврашының Русиядәге эшчәнлеге һәм тагын бер ширкәт белән бәйле эш нигезендә хөкем ителгән иде. Пакистанның Пешавар каласында хатын-кыз укытучылар һәм студентлар үзләренең ир коллегалары тарафыннан изәлектәнүләренә ризасызлык белдереп урам җыены уздырды. Машиналар күп йөргән юлда хәрәкәтне туктатып, хатын-кызлар хөкүмәт вәкилләренең дә үз эшләренә тыкшынуын туктатырга чакырды. Прагада яшәүче украиннар һәм аларга теләктәшлек белдерергә килгән чехлар һәм башка милләт вәкилләре Чехия башкаласының Варшовица бистәсендә Евромайдан корбаннарына символик һәйкәл ачу тантанасына җыелды. Агачтан ясалган 107 тәре Украинада һәлак булган 107 кеше истәлегенә куелган. Чарага Чехиянең элекке тышкы эшләр министры Карел Шварценберг та килде. Наш живот є їх смерті. Це були викрадені, умучені. Кыргызстанның илеләп мәдәният хезмәткәре Бишкектә хөкүмәт каршына җыелып, кыргыз мәдәниятенә ясын чыгаруны чагылдырган флешмоб оештырды. Алар дәүләт ярдәме булмау сәбәпле кыргыз мәдәнияте үлем хәлендә дип белдерде. Депутатларның мәдәният министрлыгын тарату тәкъдименә биредә җыелучылар кискен каршы чыкты. Чарада танылган кыргыз режиссерлары, шагыйрьләр, язучылар катнашты. Пакистанның Бану шәһәрендә Пакистан һәм Әфганстан такымнары футбол уйнады. Бу шәһәр бәрелешләр барган Төньяк Вазиристан вилаятенә якын урнашкан. Хакимиятләр яшьләрне спорт чараларына җәлеп итү төбәктә тынычлык урнаштыру юлларының берсе дип саный. Һәм күрше Әфганстанда Әфган такымы волейболчылары Таҗикстан такымы белән уйнады. Уенны Әфганстан волейбол федерациясе оештырды. Спортчылар Әфган Олимпия комитетына мөрәҗәгать итеп, илдә күбрәк халыкара спорт чаралары оештырырга чакырды.